Şişe һәм Аланьяга авылларының иң талантлы музейшәләрен берләштергән коллективыбыз. Biz үзебезнең татар халкында булган барлык жанрларны да үзебезнең чыгышларыбызда чагылдырырга тырышабыз, әлбәттә. Бүгенге 10 еллык чыгышыбызда biz татар халкының җырын да, биюен дә, такмагын да, үзенең дә, табышмагын да барысын да алып чыгыш һәм шулай халык музыкаларында Безнең Зиләйлүк фольклор коллективы Казан шәһәренең үзәгендә, Горький исемендәге паркта без югары даирә җитәкчеләрне каршы алырга әзерләнәбез. Аларны каршыларга барабыз. Einde Pitachuklar, bu adres Sazgorka. Ладно, давайте так. Мы должны тем, кто у нас остался в центре круга, придумать какое-то наказанице. Наказанице и наказанище. Да, не наказание, а наказанице. Маленькое наказанице, кукарекать, это прям наказанище. Да? Что-нибудь попроще. Можно станцевать, можно спеть частушку, или можно 10 раз отжаться. Остальные хлопают. Потому что буквально через пару мгновений мы начинаем нашу праздничную программу. Я прошу ваших аплодисментов, потому что открывать праздничную программу – это наиболее ответственная миссия.
Bravo. Adam bilgen, ko'ngil ochgan deyden. Gün jırlamayı hem büyümeyi şivigen. Eyde güzeli şık şabatasına. Güzel bakalım bitmiş dedikken. Bizim bir kavuşmağa ettiğine paralelken. Suksan suğa, diksen dibe, sen ube. Üniversiteye neyle biliriz? Suksan suğa, diksen dibe, sen ube. Suğa şukları direlim. Şuklar. Nege yaşavledirelim. Bilmedi. Eyde siz eğitiniz eyle. Kızgı. Ay sınıf aldı bitmiş ve bittiken. Eyde siyimiz ürde kurulur. Ne kasıyor kutlaklası. İyi ala neydi kuryen var. Ne kuşmunu kısatsın. Şükrem deliyle, şükrem deliyle, şuradan giden şu ki.
Tıpır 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 da tasını iken tıpır tıpır bir yiyen gamal turbastasını iken hop. Dallarım, dallarım, yollarım, size bağlı bir kaygırıydım. Dallarım, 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 size bağlı bir gülleriydim. Встречайте, артефакт, ставший настоящей летописью. Памятный холст древа жизни. Yolunuz
Ну что ж, друзья, это был финальный концерт просветительского проекта «Древо жизни». Давайте поаплодируем нашим потрясающим коллективам, потому что то, что они сегодня показали нам на сцене, было просто невероятно. Ну и, конечно же, сфотографируйте этих красавцев и красавиц. Татарлар калфак чиге, башкортлар курайда уйный, мордвалар милли җырларын башкара. Казанның Горький исемендәге паркында нәсел агачы проекты тамамланды. Җәй дәвамында республика халкын төрле милләтләрнең гореф-гадәтләре, юллары һәм көнкүрешләре белән таныштырдылар. Бүген аларның барысы да бер мәйданга җыелды. Идел буе халыклары арасындагы дуслык хакында исә Инзилә Хөсәенова җиткерер. Казанның Горький исемендәге паркында чын бәйрәм мөхите хөкем сөрә. Биредә бүген 7 төрле милләт вәкиле җыелган. Бу татарлар, башкортлар, руслар, удмуртлар, мордва, марый, чуашлар һәм бүген аларның мәдәнияте, йолалары, гореф-гадәтләре һәм көнкүрешләре белән танышып булачак. Татар халкының җырын да, биюен дә, такмагын да, әйтемен дә, табышмагын да барысында алып килдек һәм шулай ук үзебезнең халык уен коралларында да уйнап күрсәтәбез. Фольклор гомумән безнең халкыбызның җанында, күңелендә һәм рухында ул әлбәттә уянмыйча калмый һәм шушы моңыбыз, җырыбыз аларның һәммәсен дә безнең яныбызга тартып китерә. Җырлар безнең туганлык в основном шул турыда. Әлбәттә бу проект бөтен халыклар белән бергә татулашып яшәргә ярдәм итә. Биредә исә татар калфагын чигү серләренә төшенергә була. Әйтегез әле, гомумән менә мондый матур калфакларны чигү өчен күпме вакыт китә һәм гомумән авырлыгы бармы? Bir aydan артык ничек эшлисең инде? Авырлыгы шунда, бик вагыш, сәйлем бик вак. Татар хатын-кызлары өчен милли баш киемнәре бездә булырга тиеш. Ustaxanalar төрле юнәлешләрне кылачлый. Әйтик, марыйлар чигәргә, төрле бизәнү әйберләре ясарга өйрәтсә, мордвалар исә үзләренең хыялларны чынга ашыра торган курчакларын ясап күрсәтә. Вся негативная энергия должна переходить на эту куклу. И в результате в течение года вот она прослужила хозяину, потом она сжигается. Без һәрбер халыкның үз традицияларын, үз мәдәниятен, менә бу эстрада түгел, нәкъ менә халыкчанлык, фольклор ничек сакланган, алар нәрсә белән аерыла. Шул турыда безнең байтирәк, ә инде бүгенгә бергә җыелу әйе ноктаның шушы матур оешканлыкның бер билгесе булып тора. Бәйрәм сәхнәсендә республиканың үзешчән артистлары һәм фольклор ансамбльләре концерт куя. Җыр-биюләр һәм моңнар ашан һәрбер милләт халкының үзенчәлеген һәм аларга гына хас булган сыйфатларны күрергә була. Инзилә Хөсәенова, Алмаз Зыйдинов, Яңа гасыр каналы.